Шын тиреши шибер конкурсы ул. Ул бер шибердән икенче шибергә коронаны тапшыру. Ул зур кешеләрнең, җитәкчеләрнең иң шибер кызга корона киертүе. Ул группа поддержки, авылдашларының, дусларының сәхнәгә чыгып, аларны поддержать итүләре, алар белән бергә конкурста катнашулары, һәм аларны поддержать итәргә килгән болельщиклар, җанатарлар, аларның дуслары, ондагы атмосфера, ондагы белә бу азарт, менә ондагы ул онлайн форматта тапшырып була алмый торган искиткеч менә бу хисләр, менә бу традициялар, менә бу тарих, ул онлайн форматка туры килми. Онлайн форматта уздырып була, ләкин ул икенче төрлерәк узарга тиеш. Әвәлә безнең Керешен шибәре, Петрау шибәре, без инде аны бүтәнчәрәк күз алдына китерәбез. Ул икенче елга кызлар әзерләнсеннәр иде дигән уйлар белән чын Петрауда, чын мәйданда, чын сәхнәдә, чын итеп ярыштырырга.